эшкә кулы янса, Өстарыган бу диләр, күпеләргә күрергә өйрәнә фиксиләр. бар аларның мәктәбе, ничек соң булмасын? Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Лаборатория. Sizden мәктәпкә чакыралар, тизрәк! Нәрсә диде ул? Безне мәктәпкә чакыралар. Нигә? Син ишетмәдеңме? Юк, син? Бәлки, симка икле алгандыр. Я нолик берәр нәрсә майтарып ташлагандыр. Йөрәгем урынында түгел. 4, 5, Чибәркәй. 6, 7. Вай! Саумысыз? Саумы берді. Дәүәт ипус қойды. Профессор, химия пышмағында иде бугай. Химия? Әйтәле, нолик тәртипсезләнмәдеме бүген? Ноликма? Ул һәр вакыт тәртипсезләнә. Так, безне димәк нолик аркасында чакырганнар. Бәлки аның белән берәр хәл булгандыр. Нәрсә? Теләсә нәрсә. Бу фиксиләр мәктәбе генә түгел бит. Бу лаборатория. Профессор Чудаков лабораториясында һәр вакыт эш кайный. Механика пышмагында профессор төрле җайланмалар уйлап чыгарып, аларга тест ясый. Мәсәлән, чыдамлыкларын сынап карый. Химия пышмагында ул тәҗрибәләр үткәрә. Ризыкларның сыйфатын тикшерә. Электр пышмагында электр җиһазларын төзәтә. Аларның куркынычсызлыгын ачыклый. Тынычлык юк бер җирдә дә. Евгений Евгеньевичның бар нәрсәсе кайный, ялкынлана, хәтта шартлый да. Син алай алдан кайгырма әле. Ни дип уйларга да белмим инде. Игорь, ноликны күрмәдеңме? Аның белән берәр хәл булмадымы? Бу лаборатория. Монда төрле хәл булырга мөмкин. Нәрсә булырга? Менә бу мәсәлән. Кайда? Киттек тизрәк. Әнисәй, хафаланма. Шпулес сияры әле сезне очраттым. Ярдәмегез кирәк. Не булды? Анда без дәүәт ипус. Нәрсә? Кайда? Механика пышмагында. Симка белән нолик анда калдылар. Ах, балакайларым. Тынычлан. Әнисәй, минем хатыным. Балаларыбыз Симка белән Ноликның әнисе. Өстәвенә, ул чибәр, олы жанлы, оста хуҗабикә дә. Әнисәй бик җаваплы, әзерлекле фикси. Аш-су бүлмәсендәге җиһазларны ул миннән дә яхшырак белә. Әнисәй көне буе эш белән мәшгуль, нәрсәдер рәтле, юа. Ул бөтен җирдә чисталык, тәртип булганны ярата. Ләкин аның өчен иң мөһиме яраткан балалары. Ул аларны кайгыртып, күзәтеп, күңелсез хәлләрдән саклап калырга тырыша. Әнисәй алар өчен артыгын кайгыртып, кайвакыт әллә ниләр уйлап куя. Алай дисәң, Нолик еш кына төрле хәтәр маҗараларга юлыга. Әнисәй андыйларны күз алдына да китерә алмый. Хәзер коткарабыз. Исән! Сез нәрсә? Нигә мине коткарырга? Кемне коткаргалайса? Симканымы? Мине дә коткарасы юк. Нигә шулай борчыласыз сез? Бар да исән. Алайса ник безне чакырттыгыз? Монда безнең бер
Халакат килеп чыкты. Нолик, синең эшеңме? Сез нәрсә, Нолик гаепле түгел. Ул киресенчә төзәтергә булышты безгә. Типус, синнән башка бер детальны урынына куя алмаган идек. Манамы? О, рахмәт. Безне шуның өчен генә чакырттыгызмы ни? Әйе инде, безгә кичекмәстән сезнең ярдәмегез кирәк иде. Фаер, Нәрсә, Фаер? Берәр нәрсә булса, тизрәк, Фаер. ник безне шул кадәр куркыттың соң? Миңа калса, сез үзегез куркыттыгыз. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр?